Үз-үзеңә бәя. Кешенең эшкә халаты аны әйләндереп алган кешеләрнең фикеренә һәм аларның бәясенә нык бәйләнгән. Үз-үзебезгә бәя куярга өйрәнгәнчегә кадәр безнең тормышыбыз һәм эшкә халатыбызны нәкъ менә шушы ике фактор билгеләячәк. Сезгә әйләнә-тирәгездәге кешеләрнең бәясе һәм аларның сезнең турындагы фикере нигә кирәк? Теге яки бу хәл вакыйгада сез үзегезгә нәрсә дисез? Ягъни сез үзегезнең нәрсәгә сәләтле булуыгызны, зиһенегезне, карар кабул итә белүегезне ни дәрәҗәдә дөрес бәялисез? Кагыйдә буларак үз-үзегезгә куйган бәя я бик түбән, я бик югары була. Сезгә үзегезне бәяләү ни өчен кирәк? Сез үзегез өчен нәрсәне исбат итәргә телисез? Бу сорауга хәрәмләшми генә җавап бирсәгез, сез үзегезнең блокларыгызны күреп алырсыз. Үзенең кешеләрен объектив бәяли белә торган кешене бик сирәк очратырга була. Моңа ирешү өчен эчке дөньяңда зур эшләр башкарырга кирәк. Һәм шуны да әйтергә кирәк. Моннан соң кешенең сөйләменнән үз-үзен һәм гамәлләрен бәяләү сүзләре гомумән төшеп калачак. Ул бары тик нәрсәдер эшләп йөри һәм аның барысы да килеп чыга. Ләкин моңа ирешү өчен куркуларны һәм ялгыш фикерләрне төгәл билгеләү зарур. Үз-үзеңә югары бәя куйганда, инануларга, куркуларга анализ ясаганнан соң, каядыр тирәндә үзең турындагы түбән фикергә тап буласың. Һәм бу бик табигый дә. Балачакта без әле бу дөньяда яшәргә өйрәнгәндә генә безгә нәрсәләр әйтәләр иде? Исегездәме? Өлкәннәр балалар белән чагыштырганда үзләренең күп белүеннән ләззәт ала иде. Бала нинди дә булса, яңа һөнәрне яки белемне беренче тапкырында ук утып кала алмаганда, аларның ачуы килә иде. Бер кызыклы сорауым бар сезгә. Сезне аңламасалар, ни өчен ачуыгыз килә? Исегезгә төшерегез. Әгәр сезгә икенче бер кешедәге нинди дә булса бер сыйфат ошамый икән, димәк, ул сездә дә бар. Бер-берсенә охшаш нәрсәләр үзара тартылалар. Дөрес. Бу сез балачакта кичергән нәрсәләр. Ул сездә әле дә яши. Сез бала вакытта үзегез, гамәлләрегез, акылыгызга кагылышлы алган бәя бәләкәй кеше булу турындагы инану булып, эчке аңга кереп урнашкан. Сез бу бәяне мәктәптә яки өйдә, я булмаса тегендә дә, монда да алган булырга мөмкин. Үскәч тә сез бу бәяне үзегездә йөртәсез. Ул бәя сезнең бер өлешегез буларак яши. Сезнең эшчәнлеккә карата чит кешеләр биргән бәя сезнең дә үзегезгә карата куйган бәягез булып киткән. Үскәч тә сез эшкә аңыгызда шул бәягә ышануыгызны дәвам иттерәсез. Шуңа ярашлы гамәлләр кыласыз һәм шуңа ярашлы хәл вакыйгаларга юлыгасыз. Сезгә бала вакытта формалашкан ул йөзегез ошамый. Ләкин ул сезнең чын йөзегез түгел. Ул сез бала вакытта өлкәннәр белән аралашканда үзегез турында формалаштырган фикерегез. Шулай да өлкәннәр дөньясында сез үзегезнең эчке аңдагы тискәре бәягезне растлап торучы вакыйгаларга даими рәвештә тап булып торасыз. Сез янә үз уйларыгызның әсирлегендә. Сез һәр вакыт сак кыланасыз. Һәм әйләнә-тирәдәгеләрнең гап-гади сүзләрен дә үзегезгә карата тискәре бәя итеп кабул итәсез. Сез бит мактаганда да ышанмыйсыз. Ышанган хәлдә дә шикләнеп карыйсыз. Сез дөньяга тискәре бәя аша карыйсыз. Куркуларыгыз һәм шикләүче инануларыгыздан башка сезнең чын йөзегез нинди икән? Шәхси җаваплылык мисалында кебек, хәзер сез эчке дөньягызга чумасыз да, эшегез бармаганда үзегезгә нәрсәләр әйтәсез? Яки эшегез гөрләп барганда нинди фикерләр белән яшисез? Шуларны казып чыгарасыз. Хәзер шикләүче инануларга мисаллар китерәбез.
Мин начар, мин юнсез, мин үземне күрә алмыйм. Мин йомшак. Мин үземә ошый торган кешене бер кайчанда таба алмаячакмын. Мин үземне яхшы беләм. Мин моны булдыра алмыйм. Уңышка ирешү өчен миндә кирәкле сыйфатлар юк. Миңа хыянат иттеләр инде. Тагын итәчәкләр. Уяу булырга кирәк. Мин теләсә кайсы шартлылыктан өстен. Ә хәзер шикләүче инануларны үз-үзеңә бәядән эзләп карагыз. Югарыда саналган шикләүче инануларга алмашка яңа фикер мисалларын карап карыйк. Мин начар, мин юнсез, мин үземне күрә алмыйм. Яңа фикер. Минем турыда нәрсә сөйләсәләр дә, мин аларны үземдә тотмыйм. Мин Аллаһ образына охшатып яратылган. Мин үземдә гүзәллек, юмартлык һәм ихласлыкка юл ачам. Мин йомшак. Яңа фикер. Мин куркуларымны үземдә тотмыйм. Иреккә җибәрәм. Яшәү иҗат ул. Мин алга барырга иренәм. Мин үземә ошый торган кешене бер кайчанда таба алмаячакмын. Яңа фикер. Үземне үзгәртә барып, мин үз дөньяма шундый кешеләрне җәлеп итәм. Мин үземне яхшы беләм. Мин моны булдыра алмыйм. Яңа фикер. Барысында ният хәл итә. Әгәр миңа кирәкми икән, мин бер нәрсә дә эшләмим. Әгәр миңа кирәк икән, мин хәзер үк эшкә тотынам. Уңышка ирешү өчен миндә кирәкле сыйфатлар юк. Яңа фикер. Холык сыйфатларын үзеңдә тәрбияләп була. Алар вакыт белән барлыкка килә. Мин вакытка һәм үземә ышанам. Миңа хыянат иттеләр инде. Тагын итәчәкләр. Уяу булырга кирәк. Яңа фикер. Бу сабаклар мине кешеләргә ышанмаска өйрәтә. Мин киресенчә ышанырга өйрәнәм. Һәм әкренләп бу контрольне үз өстемнән төшерәм. Мин теләсә кайсы шартлылыктан өстен. Яңа фикер. Нәрсә мине битлек киеп, үземне башкалардан өстен куярга мәҗбүр итә. Мин бала чакта кичергән күбәнсетү һәм гаделсезлекләрне үземдә тотмыйм. Мин кешеләргә таба адым ясыйм. Ә хәзер шикләүче инануга алмашка яңа фикер эзләгез.